Салым һәм алиментлардан качып йөрүчеләр белән дә коммуналь түләүләрен вакытында түләмәүчеләр белән дә суд приставлары көрәшә. Бурычларны түләттерү аларга йөкләнгән. Тәҗрибә күрсәткәнчә, мөлкәтне тартып алу, чит илгә чыгуны тыю һәм автомобиль белән идарә итү хукукын чикләү иң нәтиҗәле чаралар булып тора. Мондый алымнар бурычларны мөмкин кадәр тизрәк түләргә мәҗбүр итә, ди белгечләр. Соңгы 2 айда гына суд приставлары хезмәте әҗәтлеләрдән 28 миллион сум акча түләттергән. Из них по налоговым платежам 908 тысяч, за жилищно-коммунальные услуги более 1,5 миллиона, по алиментным платежам более 1 600 000, в пользу физических лиц, то есть это возмещение морального вреда, ущерба, причиненного преступления, более 3 миллионов. Также и административные штрафы ГИБДД почти 850 тысяч рублей. Ел башыннан Зәй районында яшәүче 4785 кешегә Россия Федерациясе чикләреннән чыкмау турында карар әзерләнгән. Аларның яртысыннан артыгы бурычларын түләгән. 2129 кеше әлегә түләргә ашыкмый. Шуңа күрә алар өчен чикләүләр дәвам итә. Так у нас за границу, где задолженность превышает 10 тысяч, не могут выехать должники по алиментам, где сущность возмещения вреда, причиненного здоровью, также возмещение вреда в связи со смертью кормильца. Суд приставлары бурычлы кешеләрнең фатирларында еш була. Бүгенге көндә закон таләбен үтәмәгән гражданнар буенча 9000-нан артык эш карала. Әгәр бурычлы кеше әҗәтләрен вакытында түләмәсә, башкарма җыем исәпләнәчәк. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.